Мин Бүләкбаева Заһира Ришат кызы, Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт филология факультетының 3нче курс студентымын. Мифтахетдин Акмулла, башкорттарым уку кирәк. Башкорттарым уку кирәк, уку кирәк. Арабызда надандар күп, уку кирәк. Аңгыра аюдан Уралдагы курккандай. Эй, тугандар, наданлыктан куркыр кирәк. Илтифат ит, укудалыр шәрәфәттәр. Яһилыктан килә ятыр зур афәттәр. Укыгандар күктә осыр, һауда йөзер. Юктыр унда әүлиялек кирамәттәр. Укыганга был дөньяла җәләл булыр, харам тигән күп шәйләр хәләл булыр. Ырыҫ, дәүләт шишмәһен асам тиһәң, гилем һөнәр берҙән-бер әмәл булыр. 6-ға 1-ҙе ҡушып, һан 10 булмай, сәғәтте алға бороп, төн-көн булмай. Белемлелек арыҫландан көслө батыр, уға атланмай, һинең төшөң һис өн булмай.